Хоп, сәлем достар. Мен Алтынай Валитов, ерсі, беусі, шоумен, блогер, акробат бола тұрғайным. Башқұртстанда яшегенде тек Қырғызстанға қаршы бізге сығып кетуге тура келді елден, гүнөр айындағы событиялардан соң. Һәм біздің қауіпсіз орын іздеп юлы түшті Америкаға, мына енді 2 ай Америкада яшәйбіз. Нинде ауырлықтар өттік, несек бұнда келебеттік, бұның туралы алдағы видеоларда сөйлеп қалғайным. Бұл видеола сөйлегім келе, ғұммен Америкаға несек орынлаштық, несек обосновались, несек яшап кеттік. Шуның туралы көп сұрақтар болды, шуға көрә сіздің сұрақтарыңызға жауап беріп төшірем бұл видеоны. Поехали! Столицы R&B, салам алейкум мир. Я простой башкирский парень, Алтынай булам мне. Ничего в кармане нет и не на чем подкатить. Радуюсь новому дню и пою под этот бит. Этот арабский мотив качает башкирский грув. Салам алейкум всем, кто моему другу друг. Хоть не знаю ваших лиц и не жму я ваших рук. Поднимите руки вверх, подходите ближе в круг. Мен ошы футболкамды біздің Башқұртстанда киіп өргенім. Шынан Башқұртстанда киіп өргенде ихтибар етмәнім, короче, еме ағылғаным. Мына событиялар менен келіп сақты, что біз Голливудқа, Америкаға, Лос-Анджелесқа келдік. И қарахам, футболкама Лос-Анджелес деп язылған болған. Мен алдан ихтибар да етмәнім Башқұртстанда киіп өргенде. Бұнда Лос-Анджелес деп язылған болған. И біз Лос-Анджелеста біз бұнда Америкаға келіп еткес, границаны саққас бізді қаршы алды, біздің Башқұртстандан таныш дос егет, ол бұнда ғайлы әмен яшай, һәм біз оларда қондық 2 адына яшанек, һәм біз ізлейінік квартира снимать ету бұнда неме әменен ауыр, біздің әлі документтар yoğine, документтарсыз һәм ең мүхімі кредит скор керек. Кредит скор, кредитный рейтинг, бұнда көп нәмә, көп ішке енерісінде керек, сон кейін кредитный рейтингін хэвет екен, значит, платежеспособный, надежный, ышаныслы кіші. Шоға көрі біздің кредит скор болмағас, квартира ізләуі табыл ауырақ болды, тек бұнда СНГ елдерінен сыққан риэлтордар бар, олар без кредит скора, без кредитный рейтинга квартира табырға ярдам еттілер. Шундай риэлтордар аша, біз мына ошо билдинг деп аталайынды, билдинг ол комплекс жилой, табып квартира снимать еттік. Шундар квартираға көстік, әлі квартира пустой, бәдің бірін біле ақ. Ну, кейіндерінде өдізін қияқта мен елай. Бұнда кухня, шо кухня бар енді, көскенде шо. Пустой квартира и кухня. Много елі баты. Жауна тұрған туалет. И бұнда шо спальня енді. Ну, однокомнатный квартира деп аталайынды шо. Мына менішке елабет түйту, жоқыға келе. Шындайрақ билдинг, шындайрақ комплекс. Кинолардағы хамақ аппел-матылдарды бұраттар. Бұл шолай жилой комплекс. Бассейн ішлеп қойдылар мұна яңырақтыма. Бұл бассейн біркегенде ремонт парайны яңырақ ішлеп қойдылар. Бұл билдинг находится еще не в самом благополучном районе. Ну, район түгілді, дешевый, неблагополучный районда находится. И біздің анашыл снимайтын квартира. Ол one bedroom деп анала, однокомнатная. Һәм біз ол квартира үшін айына төлейбіз $2150. Бында это, то есть, самая дешевая квартира. Бассейны әлі хаманда асылмаған, біз ойне алған yok әлі ол. Мындай комплекстар, бассейннан Америкаға бұнда это нормально, айтам бит, не в самом крутом районе, даже не в самом крутом комплексе. Шундай вот бассейннан ішлейлер. Ну, Аллаға тегден ойнавашлар бұл. Кімдер білмей, біз Башқұртстанда үй алып, яңы үй алып, ремонт ішлеп, ярты ел бойына уют ішлеп, ошы яңы үйбізге көскейнік кіне, бір айда қуанып яшап үлгірмәнік, бізге үйді ташлап сығып кетірі тұра келді. Шуға көрі, бұнда Америкаға келіп еткәз, квартира снимать еткәз, квартира пустой, и көңілде ошы упущенный нәмен есектер қиын болып тұрайын, һәм шуға ошыны компенсировать етке келді. Шуға көрі съемный квартира болғала, бұнда яңынан уют іштерге тұтындық. Короче, бұл біздің квартира ветінде, потихоньку ала башланық. Мынау нелерді, таршырдарды бізге кішілер білгені.
телевизор алдық. Мені мультиктер қарайын, кескен алға ана сериал қарайын. Турецкий. Мені атлай баштаны потихоньку. Гелі атлай. Эй, молодец, давай, кел. Кел, она шылай. И молодец. Вот. Мен әлі лампа алдым. Бұнда Америкаға әлікке, бұл біздің әлікке не? Билдинг деп айтылар енді. Свет жоқ. Нейдер потолоктар ұшай буш. Спальняға сарып қояғыз. Бұнда хәдір еще бір короче торшер алып көру керек, чтобы более-менее яқтырақ болыш. Ну пока әлі бардак уберу. Ну шо, хотя бы свет бар. Яйдап диван алғақ. Все нормально будет. Жоқлап кетмәнігіздің әлі. Олайға давам етәбіз. Күптер менен хорашаларыны Америкала яшау хакы турасында һәм гомумән эш хакы турасында җавап бирәм. Яшау хакына килгәндә иң кыйбатлыһы бында жилье. Мына без снимать итәбез инде. Әлегә байгы не в самом хорошем районе однокомнатная квартира снимать итәбез, $2100 түләйбез. Это 200 мең тирәһе белән акча әйләндергән. Һәм икенче нимәгә игътибар иттем? Бында кыйбат продукты питания. Чөнки, мәсәлән, без Башкортстанда бер корзина продуктов тутырып сыгабыз, бер 3000 тирәһе була, примерно. И бында мен шул продуктов корзина тутырып сыгам, бында 10000 тирәһе була. Безнең акча әйләндергән. Мен просто тау государь исем китте, но бында бар төрле ярдәм иммигрантларга һәм кем телей, урамда помощьлар да күп. Фудбанктар бар. Фудбанктар, улар нужда сәйсен кешеләргә бушлай азык бирәләр. И шуңа күрә Америкала в любом случае астан үлмәйһең. Һәм без тәү гасырлары әллә йөрибез инде шул фудбанктарга йөрүнек. Короче, бында бушлай еда бирәләр. Ана тегендә торалар уже очередь на еду. Бында оформляешься. Бында ну всякие теге үйһез кешеләрдә может еду получить. И в целом банда вот мына ошо мына отырган, короче, машиналар, мына очередь төзелгән бит машиналар, күрәгезме артыкта. Вот мына Lexus тора даже, күрәгезме, төрле шундай крутой машиналар да бар. Алар весь за очереди на еду. Банда это нормально. Еда бирделәр, короче, бер ящик всякий азык. Менің достар полисатта карагыз за едой тоже приехали, меня аларман кайтап. Ну чё, все вот так вот берут. Берелер канал. Мына шайды фудбанкка йөрүнек һәм мин юлда баштадым документтар. Чөнки без границанан бында Америкага ингәндә безнең форма 94 дигән форма бирәләр. Һинең документларың булмай бит инде бында. Һин юллайың social security number, это ИНН һәм бында еще пособиялар каралган. Һин иммигрант буларак пособие айына $1100 аксалата пособие безгә менә тоже сыга. Һәм дә бар медикал дигән программа инде, ул медицинское страхование бушлай больницаларга йөрүгә бит инде. Һәм дә бар CalFresh дигән программа, тик без ул программага үтмәнек. Ул азык түлек өчен специальный карта бирәләр. И шул картага ай сайын тоже $1000 тирәһе акча күрсәтик. Нимәгәдер без унда үтмәнек, но без ошо фудбанктарга йөрибез инде. Эш хакына килгәндә, ну мен үзем эшләйм шул һаман криптала, чөнки любой жердә эшләп була, бында ла эшләп була, тик бында авыррак. Мәсәлән, мен биржала зарегистрироваться иткәндә, social security numberыңды указываешь, ИНН, то есть и бында һинең сразу күренеп бара, налоговыйга, һин бында налог түләй баштайың, и оның өчен разрешение на работу кирәк. Минең разрешение на работу әлегә юк, шуңа күрә ну, бару эшләп була. Икенче биржалар VPN.
Ну, мен өзімнің шул криптомен эшлейм. Аллаға шүкір. А в целом, бында Америкалағы ішке кигенде, бында ябай разнорабочий алһаң да минимальный эшләгән, айына $5000 спокойно эшләйдер. 5000-дән эшләп була. Шул ук бында популярный иммигранттар арасында мувинг деп атала, дурдаш, немалар, это доставка, такси, шунамак эшләрдә тоже 5-10 мең айына эшләйдер. Безгә өстәл килде. Өстәл, наконец-то. Анда. Өстәл буласак, кеше сатырга башлыйсак. Өстәл ям. Короче, очередная покупочка от Алтыная. Это у нас пришли, короче, стульчики. А мне и так удобно, и уютно. Уют иштелес. Это вот торгатый иштедим. Идем да утыр башы едим. Мен балконга көсіп отырып алдым. Әрек шумный мекен. Ну ярай, барам. Мына шулай Америкала тормошка сундык. Яйлап уют ишлей башланык. Документтар артынан тигилей булай югырдым. Акса эшләргә тырыштым. Но беренче ай безнең эш ярак барайны, чөнки безнең машина булманы. Не өчен дигәндә, Америкала без машины никак. Особенно Лос-Анджелеста. Мен тегелде Инстаграмда шәйтеп әйткәнем, и миңа яза баштылар, как будто бы бездә машинаһыз була инде. Нишләп әйтеп әйтәм, без машины везде никак дип. Вот Лос-Анджелеста именно, беләгезме? Лос-Анджелес это одноэтажный город. И ул вообще в ширину именно үскән, шу хәтта киң. Мына мисал китереп әйткәндә, миңа опять-таки документтардан бергә барып кирәк, мен достарды көтә торган буш вакыттарын и алардан һорасам, вот шунда барып кила алабызмы дисәм, улар кайдарда, о, якын гына 1 сәгать диләр, короче. О, барып кила алабыз 1 сәгать якын гына диләр. Әйтә, блин, якын гына 1 сәгать. Машина менән это еще, ну, якын, реально. Ә мин йөрүнем дуслар булмаһа, маршрутный транспортында бар, автобуслар бар. Автобус менән, общественный транспорт менән 2 сәгать бараң, кайтаң, ул юлыңа гына 4 сәгать китә. И эштәр безнең шугай яй барды. Һәм минең первостепенный задача булып торды, это ничек тә булһа машина алу. Һәм Америкала 1 ай яшәгәннән һуң, наконец-то алдым машина. Мен машина алдым, тигәс күптәр харап яткан, инде машина алдым, күрһәтәле дип. Вот. Шундай машина. Volkswagen Passat. 2012 елгы. Вот, исендә шу ваг дип исендә минең Skoda Superb бугайны, Skoda Superb һәмәгесендә вис. 18,000 миль үткән. Километраж үтәгән әйләндерәгез. Вот, урын күп, артта киң. Ну, шу Superb һәмәгәрәк машина инде. Вот. Шулай. Бұл американец бетінде бұндай пассаттар бізде сатылмай біздің елде. Бұл мына 5-цилиндровый 2,5 литра. Ақтарға келгенде бұнда машиналар Осход. Бұл машинаны біздің ақсыға айландырған мен 600 мыңға алдым. Бұл 2,5 двигатель бетінде. Бізде бұндай сатылмай, бұл американец. Бізде 1,8 двигатель сатылалар максимальный, и алар от 1,5 миллиона плюс-минус үтә. То есть бында машиналар үз тапкырга усул дегенде бу. Не өчен шулай? Жавап бергән комментарийларга. Да и в целом бында хактар Америкала безгә караганда кайсы бер нәмәләр усул, кайсы бер нәмәләр кыйбатрак. Кыйбатрак бында продукты питания һәм кыйбатрак бында жилье, торлык. Осход нәмәләр? Осход машина 200 тапкырга усулрак. Осход весь электроника, бытовая техника, мебель, bütün şu нәмәләр осход бында. Намного осход. Мен прям исем китте. Без яңа квартирага күчкәч, безгә нәмәләр кирәк бит инде. Кровать, деген һәм. И шуны нәмәләр карай башладым.
и вообще 200 тапкырга бедеге хактарган ошол ишин кетип. Еще бында Amazon бар, и Amazonдан доставка бар бетинде, бушлай доставка, и үйдүн ишик алдына ишиктин прям түбүнө кетирип коялар. Кылык теги иртесек сагаңда ишик түбүндө биреме киймеген мекен деп карайың да отураң. Беде хатындарга вообще бул беринегерде ушулай ба. Һәм шулай машина алгас, безнең эшләр наконец-то алга китте. Просто ебәрде. Һәм без буш вакытларда уже былай ял итәргә, Американы күрергә тегендә бында сыгып йөри баштадык наконец-то. Аллея звезд. Аллея звезд. Dollar sale item. Мана банда, скорее всего, кино снимают. Мана улицаны перекрыли и, скорее всего, кино снимают. Top dog, light 'em all, nigga, burn this shit up. DP, JC, my nigga, turn that shit up. Анда бая көргенім буш йондоздар бар ине, короче. Кем білмей, бында самых знаменитости ошо Алия Славыга индирилер. Шул буш йондозды ала берха. Менің де исимим Буласак. Бүгін уже машина менен Фодбанкка келдим. Шайтып багажнигиңди асып отурасың да. И эңе алык тийдер. Ана тие билдер көрөсүң. Бүгін биринчи тапкыр машина менен келдим. Тегимел көрсөтмөгөнүм немелер берилер экен Фодбанкта. Вот, короче, картоп, овощи, фрукты, грибы, фрукты, шунан банда неме келу. Куриная грудка инде, таук түшөй. Мына ушунан перчаткаларда какой-то принадлежностьтер бергендер. Соап деген всякие химия принадлежностьтер. Елек, икмек. Ну, чиз деген немете аңламагам. Консервалар, томатный элмеки, биф, ит була инде. Был чикен нудл, был суп шикелли готовый. Ну, шунмак нейдер берилер, кстати. Бабы. Грилли шул бабы илеге бек аны немештетирге, нисип бешерге билмейбиз. Но берилер инде. Макароны, овсянка, рис. Это. И мынау Америкалар яраталар нейди. Мынау немекело арахисовая паста. Мен де үйрөндүм, эртесек икмек менен арахисовая паста ашайм. Бил берилер шуну. Шу, ушундай алдык берилер. Бул бергене Фодбанкка келип, мында Фодбанкта көп түрлүү Фодбанктарга жазылып, түрлүүнө жүрүп, биз продукты можно набирать и, ну, аз калмайм в любом случае. Yeah. Okay. Пандала китайский товардар, китайский номер пандала көп. Но машиналар, кстати, китайский мен көрмөнүм. Весь европейский рынок, американский рынок, отечественный, банда бытовая техника китайский курманим, весь отечественный европейский, но именно вот
Ошо мен билгенмер китайский күп. Тағында ялқылы көп іштер керек қылыр. Башымда көпме ойлар, тек барып етмей қолдар. Керек ердар ядырға, һәм керек сығарырға. Яки керек мәймеген, кем үсен ядамеген. Аптырайым, нинде юл менен барайым. Аптырайым, барыһын ішләп қарайым. Барыһына керек ақса, ақсыһыз болған мақсат. Юғалып тек қаласақ, ақсылыға тотынһақ. Шәгір һин дауам итһәң, яратқан өз ешіңді. Яқшыға булыр микән, күңелем генә илтә. Керек микән юлымды дауам итергә миңә. Ышанмай сүнә миңә, яқты киләсәгемә. Қанағатландырылмәгәнлектәндер ул. Қанағатландырылмәгәнлектәндер ул. Қанағатландырылмәгәнлектәндер ул. Қанағатландырылмәгәнлектәндер ул. Мына шулай достар. Уйлап коям да, мына кешене неме үйрөтә? Диләр бит. Шунан әйтәләр, кешене азык үйрөтә диде. Мен әйтер идем, кешене азык үйрөтмәй ул. Без бит хайвандар түгел дейм. Ну хайвандарды азык үйрөтә, азык өчен генә. Ә кешене что-то больше. Мен әйтер идем, кешене хыял үйрөтә. Именно хыял булганга гына без нимәләр эшләйбез, хыялланып, тырышабыз, маташабыз. Менің ошо Америкага келип эләгүем дә бушка гына түгелдер дип уйлап коям үземчә. Менің электән бар ине хыялым. Хыялым дип әйтәм икән, ну просто миңа хотелось күтәрелеп, танылып, и безнең башкортларны бүтән дөньяга танытырга. И без мына Америкага килеп эләктек бит инде. Мына Кытай халкын, без Кытай халкы турасында кайдан беләбез? Улар теге искусство турасында, кунг-фу, нимәкәй, вот аларның культурасы турасында әйбет. Мен лично беренчедән беләм ана шул Джеки Чан, Брюс Ли, шул киноларны карап беләм. И мына шул танылган кешеләр күпме Кытай халкын культурасын бүтән дөньяга тараттылар бит инде. Ә нимә ниндәй инструмент аша, нимә ярдәмендә тараттылар? Кинолар аша, фильмдар аша. Кайда именно? Голливудта, бында Америкала. Бүтән кинолар Америкага төшерелә бит инде. Шуңа күрә мин дә шуны уйлап куям да, үземчә бушка гына бында килеп эләкмәгәндер дип уйлап куям. Белмәйм, конечно, килеп сыгырмы, юкмы, үземә шулай ниндәйдер высокий хыялдар, планкалар куям да, шунан теге үрләүе, атлауы, авыз күренә бит инде, шунан кул һелтәге килә, кайткы килә, менә минең үземнең шул хәттем туган яктарда хагындыра, если честно. Кайткы килә, но берсеннән кайтып булмый, икенчесеннән ошо бушка гына килмәнем бит инде. Нимәләр бунда эшләргә тиешмен дип, үземнең хыял ягынан шул тырышам. Яйлап кына бында шоу бизнес ягына пробиваться итәргә. Бында бар открытый микрофондар. Открытый микрофон, где продюсерлар, авторлар, они могут приметить, их не узнаваларга, их не раскручивать. Шунан мак открытый микрофондар турасында миңа өндәшкәннәр. И шунда йөри башларга уй, төрле кастингтарга, открытый микрофондарга, но буның өчен мин уже бер шундай урында һораштым, белештем. Миңа әйттеләр, инглиз телен даярлар кирәк. Шуңа миңа инглиз телен өйрәнер кирәк. Инглиз теле мин әзрәк беләм. Бында икмәк тодлык сөйләшерлек беләм, но чтоб ярдар язырлык, чтоб шул искусство ягынан кырларлык инглизчә белмәйм. Шуңа бында берәй курсларга язылып, инглизчә өйрәнә башларга инде. Уй. Ну, әлегә былай үзебезнекеләр арасында бында башкортлар күп, бында татарлар күп. Һәм үзебезнекеләр арасында сыгыштар яһап торам. Яңарак мына Лос-Анджелеста Хавантуй булды. Хавантуйда сыгыш яһадым. Достар, шулай итеп, Хаван һөреп, игенчәсе бөткәс, мына без Америкага килдек, Хавантуйга. Мына бында бейеп йөриләр, мына игенчәсе эштән һуң арып, мына бейеп йөриләр безнекеләр. Яһай. Бында бер егет тосрактым Хавантуйда. Был Андрей. Өфенән 9 яшында килгән. Әсәһе урыс, атаһы урыс егет. Но үзе бында килгәс башкортча һөйләшергә өйрәнгән. Аиләһендә башкортлар юк.
Өзі туылды яшында Америка екен бетінде. Өзі уже американец, инглиз тілінде, оның тігі сөйлеше, аралаша өзі. Но башқұртша сөйлеше öğrenіп, башқұртша хебет сөйлеше. Андай хәлдер несек? Яқшы, рахмет. Өйрәнү қиын булдың башқұрт тілінде. Немеге башқұртша өйрәнергә булдың? Мен үйренерге башланым, чөнки мен татар башқұрт музыкаға менен бек көп кытыкына башланым баласакта. 17 яштан башлагас мен татар башқұрт тілін өйрәндем. Менің өчен бек қиын булманы, чөнки мәсәлән татар башқұрт тілендә, мәсәлән урыс тілендә неправильный глагол бар, башқұрт һәм татар тілендә барлык глагол дөрес. Шуңа күрә минем өчен башқұрт тілен өйрәнү бик кыен булманы. Һәм дә менә син исем американец икәнеңде аңлаһындар өчен инглиз тілендә белеп ишеттерһәң. So I began to learn Tatar and Bashkir because I wanted to. I was really interested in Tatar and Bashkir music, and I wanted to learn the lyrics of the songs, and I just wanted to learn more about the culture that way. Менә шулай итеп Америкага 9 яшьтә алып яшәгән, урыс егете башкорт телендә өйрәнеп, үзе американец булып һәм үзе инглиз телендә уже үз телен инглиз телен итеп алга, башкортча, башкорт культураһы һәм кызыксынып башкорт телен өйрәнгән. Андрей Васильевич. Loved your performance. My wife, she plays all your songs. The Say song, the Bashkort Sing it. girl song. It's like say. Yeah. And, it was amazing. You like my Yeah. son. And her violin was you. great too. Thank you, Yeah. man. So Шан Нью-Йоркка барып кайттым. Нью-Йорк, киноларда күргән Нью-Йорк. Алтынай Валитов, Идел Нургалин. Кыдарып кояш батала, тагын яңы таң ата, тагын юлга сыгамын, тагын тормошка батам. Бормалы юлдар хынаударын куеп аптырата, тагын да кояш бата, тагын yoklарга ятам. Достар, без ошо Нью-Йоркты кинолардан көргәс, мин именно бәләкәй сакта Человек-пауктан Нью-Йоркты күреп, анда бит Нью-Йоркта именно. Бында кигәс хочса Человек-паук камаша. Осы бергә. Без бында кунакка килгәнек. Мына бында типичный теге Америкалага өйләр инде. Мына ондай өйдә яши. Дәр безнең кунакка сакырган кешеләр. Аппаратура келді хәдер. Сығыша. Мында мына диджей келді, аппаратура менен Азат башқұрт егеті Америкала диджей болу өре. Прикиньте. Evet. Салмағат. Okay, have no fear, the Bashkir is here. Башқұрт қатындары елішіп, башқұрт беудәрін итке түшірілер. Олар беусі түгілдер, но ошай башқұрттар еліп, итке түшіріп, бейіп үрейдер Америкала. Олар уже барғылы американистар әліға санық бұндай шейлер. Шылай да башқұрт туған яқтар хағындыра. Мына бұнда еліштік.
Менә шулай достар, Нью-Йоркка барып йөреп кайттым. Кемдер белмәй, Нью-Йорк Американың бер ягысында, Лос-Анджелес икенче ягысында. Бик интересный поездка булды. Күп видеолар төшердем, кешеләрдән интервьюлар да алгайным безнең башкортлардан. Тик барыһын да бында хәзер бетеп булмай. Отдельный Инстаграмга халырмын, кемгә интересно, инеп карарһыгыз. Безнең ошолай Америкала 2 ай үтеп тә китте. Башта бер килгән ыңгае урамга сыгарып хилтәнгән бесәй шикелле тирәккә каранып, куркып калтырап тора идек. Без тырыштык, эшләнек, маташтык һәм хәзер инде без аякта уверенно торабыз. Һәм һезгә безнең квартираны уетты, финальный результатты күрсәтер алдыннан әйтәһем килә. Мин теге пафосно һөйләргә яратмыйм, но, наверное, все-таки пафосно прозвучит. Без Башкортстандан сыгып китергә мәҗбүр булгас, һәм бында Америкага килеп иткәс, особенно безгә күп кешеләр яздылар предательләр дип. Һезне унда көтеп торалар дип уйлайсызмы? Яшәй алырсыз дип уйлайсызмы дип. Ә миңа бәләкәй сактан шундай критиковать иткән, көлгән, мыскыл иткән кешеләр, наоборот, мотивация бирә торганнар. Мин истән генә уйлый торганым, күрәһегез әле дип, һәм киресенчә үземчә тырыша торганым, ныкыша торганым. Һәм һезгә әйткем килә, тырыш булыгыз, ныкыш булыгыз. Эттәр өреп торһын, ә без бүре булайык, йөреп торайык. Барыгызга ла карап барганыңыз өчен зур рәхмәт. Безнең Инстаграмга язылыгыз. Кемдер криптоман кызыккана, ссылка калдырам. Без криптога обучать итәбез. Бергә булайык, бердәм булайык. Бар булайык, бай булайык, һау булайык. Тормыш юлым бул халыкара, емерә басып алга барам. Чөнки ага канымда, көзле рухлы аңымда. Тәүмәше Башкортстан, Башкорт атлы арыслан.